Исәнмесез, кадерле укучылар. Без бүген сезнең белән дәрестә кайтма реакцияләр һәм химик тигезләнеш турында төшенчә дигән темага практик яктан биремнәр карап алачакбыз. Бирем номер 1. Химик реакцияләр ничек классификацияләнә? Биремнәр өстендә аңлатыгыз. Укучылар, мин хәзер җавапны сезгә алдагы слайдта күрсәтәчәкмен, ләкин сез язган реакцияләр минем реакцияләр белән туры килмәскә мөмкин. Үзегезнең мисалларыгызны языгыз. Бирем номер 1-нең җавабы. Реакция керүче һәм барлыкка килүче матдәләрнең саны һәм составы буенча кушылу, таркалу, алмаштыру, алмашу реакцияләренә бүленә. Икенче, оксидлашу дәрәҗәсе үзгәрүенә карап, оксидлаштыру, кайтарылу реакцияләре. Өченче, агрегат халәте буенча гомоген һәм гетероген. Дүртенче, җылылык эффекты буенча экзотермик һәм эндотермикка бүленәләр. Бишенче, юнәлеше буенча кайтма булмаган реакцияләр һәм кайтма реакцияләр. Бирем номер 2. 2CO плюс O2 килеп чыга 2CO2 плюс Q реакциясендә А. Басымны арттырганда, Б. Температураны арттырганда, В. Кислородның концентрациясын арттырганда химик тигезләнеш кайсы якка таба авышачак. Бирем номер 2-нең җавабы. 2CO2 газ халәтендә плюс O2 газ халәтендә килеп чыга 2CO2 газ халәтендә плюс Q. Басымның роле бар яки юк икәнен тикшерәбез. Сул якта безнең углерод 2 алдында 2 күләм, кислород алдында 1 күләм. Димәк, сул якта килеп чыкты безнең 3 күләм, уң якта 2 күләм. Димәк, басымның роле бар. Әгәр дә мин басымны арттырам икән, тигезләнеш уң якка таба авышачак. Температура. Реакция безнең экзотермик. Температураны арттырганда эндотермик процесска таба авышачак. Сулга, башлангыч матдәләр ягына. Әгәр дә мин кислородның концентрациясын арттырам икән, кислород безнең сул якта урнашкан. Сул якта молекулалар саны күбәя, тигезләнеш уңга таба юнәләчәк. Бу барлык процессларында Ле-Шателе принцибы белән аңлатабыз. Бирем номер 3. CH6 газ халәтендә плюс H2 газ халәтендә килеп чыга CH8 газ халәтендә плюс Q бирелгән. Шартлар һәм тигезләнеш торышының тәңгәл килүен билгеләгез. Әлеге таблицага карыйсыз һәм басымны арттырганда кайсы якка юнәлгәнлегенә җавап язасыз. Бирем номер 3-нең җавабы белән танышып алу укучылар. Реакцияны карап алдык. Әгәр дә мин басымны арттырам икән, уңга таба юнәлә. Чөнки безнең сул якта 2 күләм, уң якта 1 күләм. Димәк, басымның роле бар. Температураны киметәм икән, безнең реакция экзотермик реакция. Димәк, температураны киметкәндә температура төште безнең, шулай бит, уң якта урнашкан, һәм шуңа күрә реакция уңга таба юнәлә. Әгәр дә мин CH8 пропанның концентрациясын арттырам икән, пропан безнең уң якта урнашкан CH8 молекуласы, уң якта молекулалар саны күбәя, һәм реакция сулга таба хәрәкәт итәчәк. Катализатор куллану. Катализатор алда теманы аңлатканда мискә аңлаттым. Катализатор туры реакцияны арттыра, кире реакцияны арттыра. Шуңа күрә катализатор бу очракта аңа тәэсир итми тигезләнешкә. Катализатор куллану реакцияны үзгәртми.
Бирим номер 4. Кайсы химик реакциядә басымны арттыру химик тигезләнешне реакция продуктлары ягына авышуга китерә. Сезгә биргән 3 реакция сайлап алыгыз, дөрес җавапны алдагы слайдта тикшереп алачакбыз. Бирим номер 4-нең җавабы. Беренче һәм өченче реакциядә ике якта да күләмнәр тигез. Каты матдәләр исәпкә алмыйбыз. Икенче реакциядә сул якта 4 күләм, уң якта 2 күләм басым тәэсир итә. Реакция продуктлар ягына таба авыша. Тышкы йогынтыны йомшарткан реакция ягына авыша. Демәк, безнең икенче реакциядә басым тәэсир итә. Кадерле укучылар, бүген без сезнең белән кайтма реакцияләр һәм химик тигезләнеш турында төшенчә темасына биремнәр чишеп алдык. Бу биремнәр сезгә киләчәктә булышыр дип ышанып каласым килә. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.